Һаумыһығыҙ эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәммәтйәнова. Яҙғы сессияла ҡабул ителгән яңы закондар һәм уларҙың үтәлеше тураһында программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғусҡаров менән әңгәмәләшәсәкбеҙ. Зариф Закирович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Яҙғы сессияла бөтәһе бергә нисә закон ҡабул ителде? Бөтәһе алғанда 354 закон ҡабул иттек. Улардан күптәре әлбиттә безнең күп балалы гаиләләрдә битендә ярдәм итү буенча, мохтажларга ярдәм итү буенча, махсус хәрби операция егетләренә һәм уларның якыннарына ярдәм итү өчен булды. Тагын да менә без ошо сессияла ҡаранык инде күп закондар мигранттарның теге бездә законлы рәвештә булмаулары өчен законда каршы итеп эшләнек. Әгәр алар эш булар икән, аларны сәгәрәп яру буенча һәм уларга теге генә тәшкилатлар икән, уларда кире үзләрен илләрне кайтарырга, чөнки безнең карамакка улар безгә килгәндәр икән, улар безнең законнарда үтәргә тиештер һәм әлбиттә эш булырга тиештер, ондайлар бар икән, без аларны кире үзләрен илленә кайтарып бирергә тиешбез. Яңы законға ярашлы ғаилә ипотекаһы йылына 6% ставкаһы буенча икенче торлаҡҡа таралды. 6 яшькә тиклемге балаһы булған ата-әсәләр икенче торлаҡҡа льготалы кредит ала ала. Ғаилә ипотекаһы безнең теге халыҡтан бик инде күп ала. Уның бит быйыл срогы сыгайны, бит айрым закон ҡабул итеп, уны без одайттык 2030 елга хәтлем. Һәм шулай ук бына әгәр дә ғаилә ипотека алған ғаилә бар икән, уны өченче була туа икән, ул вакытта ғаилә 450 мең һум аҡса ғаиләгә бирә. Уны ла без одайттык 2030 елга хәтлем. Ғаилә ипотека битендә теге беренче торактан алырга мөмкин, фатир или әгәр итеп первичный җиле була бит рус әйткәндә. Шул вакытта безнең битендә бар кайбер ҡалалар, унда битен торлаҡ бик әтиделә, яки бөтөнләй төҙөлмәй. Шул вакытта ул ғаилә ипотекаһы унда битен торлаҡ ала алмайҙар. Шуны халыҡтың теге мөрәжәғәтен иҫәпкә алып, без кертек үҙгәрештәр. Ул үҙгәрештәр буйынса хәҙер бит икенсе торлаҡта вторичный жилье рус әйткәндә алып буласаҡ битендә бәләкәс ҡалаларҙа ла. Безнең Башҡортостанда ҡалаларҙың исемлеген минең сәхифәмдә мин яҙып сыҡтым оторап, анда ҡарай алаһығыҙ контактта һәм телеграмда. Мисал өсөн Салауат, Күмертау, Мәләүез, Баймаҡ, Сибай һәм башҡа ҡалаларҙа алып ла законда бит күбәттегендә ограничение бар, сикләү. Ул сикләү буйынса әгәр дә ул йорт битне 20 йылдан да артык булыш түгел һәм ул аварий хәлдә булырга тейеш түгел. Шул ваҡытта уны алалар. Башҡортостанда бөтәһе бергә 14 ҡала ине. Ҡала. Мына булар битне ғаиләләр, алар битендә ипотекаға, теге әсәр капиталын ҡушып битендә фатир алалар. Һәм алар ипотеканы түләп бөтмәйенсә, ул фатирды улар үҙенең исеменә күсерә алмайҙар. Чөнки ул битендә банкта тора битендә банк рөхсәтенән башҡа алар аны үҙләренә яҙдыра алмайҙар. Без аны уйланыҡ та, безнең ҡарамаҡҡа әгәр дә әсәр капиталына ипотекаға алынған фатир бар икән, банктың рөхсәтенән тыш, хәҙер ғаиләләр үҙләренә ул фатирын күсерә алалар. Үҙенә, иренә, балаларына ул фатир теге собственностьҡа күсереп буласаҡ хәҙер. Бына ғаилә автомобиле ташламалы автокредит дәүләт программаһына беренсе тапҡыр 2 балалы ғаиләләрҙә индерелде. Был программаға нинди категория граждандары ине? Тулыраҡ һөйләп үтһәгеҙ ине. Был программа күптәрен эшләй. Ул программа буйынса анда һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә эшләүселәр, уҡытыусылар, ғәриптәр һәм теге махсус хәрби операция ҡатнашҡандар һәм ғаиләләре алалар. Ул программа буйынса безнең Рәсәй автомобиле булһа, без йәтештергән 2 миллионға хәтлем хаҡы булһа, онда 20% ташлама бирелә. Ул 400 мең һум була инде. Хәҙер битендә менә без онда керттек, без аны 30 яшы булды һәм кертелде. Ғаиләләр битендә 2 һәм онда күберәк бала булһа, улар да шул льготаны файдалана алалар. Ул менә үҙ көсөнә керде ул. Хәҙер менә бөгөнгө көндән улар шундай уҡ автомобилде алалар инде. Чөнки минең ҡарамаҡҡа ул дөрөҫ буласаҡ, чөнки ни өсөн ул теге балалары булған ғаиләләрҙең алар хаҡы батыш түгел. Әгәр дә автомобиль электричество менән электроэнергия менән туланһа, унда хатта күрәтегән 700 мең хәтлем ташыма эшләнә дип. Хаҡлы ялдағылар да хәҙер дауаланыу өсөн һәм дарыуҙар өсөн киткән сығымдарының бер өлөшөн кире ҡайтара ала. Буның өсөн ҡайҙа мөрәжәғәт итергә, ниндәй документтар тултырырға кәрәк? Пенсионердар улар андыҡ фаил түләмәйҙәр һәм улар кире ҡайтара алмайҙар дип уйлайҙар бөтәһе битендә. Шул ваҡытта законда күрәтелгән, ул һалым кодексында күрәтелгән, әгәр дә пенсионерҙың балалары эшләй икән, ҡыҙым ул, улым һәм улар түләй икән битендә һалым,
Олар ата әсәсен бит нақсы төледі да деп теге дағланған өчен һәм олар өчен кире кайтара алалар шулай дип кире ындык билде алалар. Онда битен бетә елына 19,500 сум акчаны кире кайтарып була шул дағланған. Балалары гариза язып, балалар төледі да битен шуан алар битендәге оның ата һәм әсә мекан битен кагызды куеп исбатларга кирәк. Договорда бирәләр дә аларга акчаны кире кайтаралар. Аны күптәр белмәйләр. Шуның өчен файдаланырга мөмкин. Минем карамакка тоже кирәк закон халыкка. Кешеләрне намыссыз хатыусылардан хаклау законы 1 сентябрьдән үз көсенә инә. Был закон безгә нимә турында бәян итә? Мына халыкта кабытканда бит кеше яшь киләр. Итә бит мин машина алганым шул вакытта миңа анда юридик теге услугы буенча дип или там какие-то ковриктар мен шундый нәмәләр хаттылар дип мин аны аңламай калдым дип анда мин 720 меңгә кайда әйтә бит инде страховка шәгәннәр дип 150 меңгә дип мин тоже белмәй калдым дип әйтәләр. Һәм кеше мәҗбүр була бит түләп парага. Алдан килгән бит ябайга шаярылса ул бит инде договорда укый, аны аңлап битмәй ул. Или анда бит инде миләкәс кенә шәриф мәгълүм була. Бәлки хәрефтәр белән язылган аңлаешсыз терминдар кулланыла. Или бит алар теге махсус рәвештә кешене бит тоталар бит кеше араһын дип күрмәһен дип тирәк кенә подпис куйынталар эшләр бит инде. Шундай хәлләр булмаган өчен без законга кирәк үзгәрешләр буенча кеше әйберде хатып алмаенса, уга өстәмә шундай дип услугларда алар тәкъдим итәргә хаккары юк дип. Ул бит ул менә машина алган түгел, менә шул бит инде бит алганда ла монда страховка кертәләр. Ул бит тоже закон хәзерләвештә кеше бит аны карамай бит 200 сум 500 сум ул аны түләдә куя бит. Ул закон рәвештә алып. Шуның өчен законда бер хат куйдык куйдык. Һәм икенче әгәр кеше белмәенсә договорда теге хатып алгач та тагында икенче договор төзеп алган икән дополнительный услуганы. Ул 5 көн эчендә гариза язарга хакы бар. Һәм шул организация битне уга акчаны кире кайтарырга тиеш. Әгәр акчаны кире кайтармаһалар, без законда язып куйдык, аларга зур штраф алынасак. Минем карамакка ул теге ябай халыктың мәнфәгатьләрен яклау буенча ул кирәкле закон, ул закон 1 сентябрьдән үткәсенә керәсәк. Һәм шулай ук мәктәп директорларына һәм балалар баксаһы мөдирләренә штраф алу буенча закон һәм уның үзгәрешләре турында кыскасы әйтеп үтәгез. Менә безнең битендә нигә ишекләрнең биеклектәре биек түгел дип аларга штраф алалар. Мин ул турла сыгыш яһанам. Думала әйттем инде ул бит дөрес түгел дип, чөнки уларның бит гаебе юк дип. Ул бит элек вакытта анда теге талаптар булмаган һәм шул төзегәннәр бит. Үзенең китәне акча түләдәр шул штрафтарда. Шуның өчен без анда кертеп үзгәрештә законга, закон буенча әгәр дә шундый хәлләр булган икән һәм уның акчаһы юк икән диптең, уларга штраф алу тыела. Теш моны хәзер уларга ул мәктәп директорының булганмы, или балалар баксаһының булганмы, теге мөдире булганмы, или бер бүтән учреждениең или балалар теге лагерьнең булган мөдире булганмы, уларга хәзер әгәр дә улар мөмкинлеге булмаган төтергә аны һәм сыгымдары акчаһы булмаһа, уларга штраф алу тыелды. Әгәр аларның теге мөмкинлекләре булып та эшләмәләр, ул вакытта штраф караласак. Күп сакта бит аларның мөмкинлекләре юк аны эшләп куярга. Тагын да бер закон кабул иттек, ул да булһа, менә ул балаларның мәнфәгатьләрен яклау буенча. Кыданска шул кайһы бер ата шәйдәр теге әсәр капиталын битендә штаб теге абдалиш итерсен, бер авылдан иске генә өйдә алалар да, акчасын алып битендә шул абдалиштәләр әсәр капиталына. Шундый хәлләр булмаган өчен без законда тиешенчә файдаланмайдар әсәр капиталынан. Анда сактар асабта барлар. Шуның өчен без хәзер законда язып куйдык инде. Әгәр дә берәй кеше шул әсәр капиталын кушып фатир аларга уйлайкан, или аларга уйлайкан, авылда районның төзәтсәк битне комиссия, шул комиссия сыгып тикшергә тиеш. Ул өй яраклымы, бала яшәргә или яраклы түгелме? Әгәр дә ул искереп беткән икән, ул теге авып бара икән, монда уже комиссияның битне сыгачак битне карар. Анда яшәргә балага яраклы түгел дип, һәм ул вакытта ул өйдә алу тыеласак. Минем карамакка ул балаларның мәхбәтен яклау өчен кирәкле закон дип уйлыйм мин. Был закон үз көсенә инде. Үз көсенә керде ул эшләй башлана. Күп кенә бит өйдәрдә шул акчаны алыр өчен алар яшәргә яраклы өйдә дә алалар. Авып барган уже емерле беткән өйдә дә алалар бит өйдәрне афырдылар. Аларында бары яшәмәсәкләр бит, или яшәйләр дә бит бала этленеп яшәсәк. Урман хуҗалыгы буенча нинди үзгәрешләр бар? Урман хуҗалыгы калган законнарда дәүдәмәдә мин алып барам. Яңрак бер законда мин тәкъдим итәм, уны хупланлар. Менә безнең бит урмандарда юлдар бар бит инде.
Шул вакытта бер законманда бит юлларда кем буларга тиеш, кем уларга карага тиеш, кем аны гөнәтәгә тиеш дигән бер төшенчә юк. Улар теге как бы бесхозный булып торалар. Шуның өчен закон буенча каныгында әгәр дә бер эшкуарга куртымга урманды бирәләр икән, ул юлларга бурычлы һәм юлда карага бурычлы дип. Һәм юлдар битне кирәк барыбер урманда яңгысы кала, или бөтенләмәгә урмансына кирәк битне шу юлларда карауны дип караусат булмаса, уларның хошаһы буласак. Тагын да бер закон урманга каралган. Ул да булһа бедәле карай башланык. Менә әле вакытта бит урман хуҗалыклары районнарда битне бар, алар теге аукционда битне хатып алар урманны куртымга. Эшкуарлардан берлектә. Безнең карамакка дөрес түгел, уларга бит караның закон буенча карайбыз. Аукционда аларга урман бирергә дип. Чөнки алар урмандагылар бит шунда районга битендә мөхтаҗ кешеләргә бирә алачаклар. Шуның шул закон тоже бит кавыптырга яна бездә менә шу көтгә сессияла. Зариф Закирович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Һезгә уңышлар теләйбез. Кадерле тамашачылар, итегезгә төшереп үтәбез. Программабызның кунагы Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаров менән яңа закондар һәм уларның үтәлеше турында әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз.